Bir яш жігіт өзіне тиң яр таба алмай телмірген. Қызлар білән ұшырашқалап қараған. Ләкин ғаилә құрырлық ышанычлысын тапмаған. Қайсылар аңа ямсыз тыйылған, икенчеләрен ақылсызға санаған, үшіншілерін артық күп сөйләшә дип тапқан. Қиялындағы ярын таба алмай тәмам аптырағаш, бір ақыл иясенә юнәлгән. Ақыл иясе аның зарын игътибар белән тыңлап, былай дигән: "Әйе, борчуың зур икән. Башта син миңа үзең җавап бир әле. Синең әниеңә мөнәсәбәтең ничек?" дип сораган. Монда әнинең ни катнашы бар дип аптыраган егет. Әни юк баш сораулары, борчулары белән, үтенечләре белән һаман башымны катыра. Мин аны яратмыйм дия алмыйм. Ләкин артык күп сөйләшүе туйдырды. Үзе карт та инде. Bütün yüzü зыйыршыклар белән тулган. Барысы да аңлашылды ди акыл иясе. Хатын кызларга мөнәсәбәтең үзгәртмәсәң, тиң ярыңны мәңге таба алмассың. Эшне үзеңнән башла. Әниеңә җылы сүзеңне кызганма. Аңа ягымлы мөнәсәбәттә бул. Хатын кыз назлы сүздән язгы чәчкәдә ачыла. Әниеңдәге үзгәрешләрне дә үзең тоярсың. Аннары башка кызларга да мөнәсәбәтеңне үзгәрткәч, гашыйк булганыңны сизми дә калырсың. Бик бурчулы, уйга баткан укучы янына мөгаллиме килә дә, аның бу кадәр хафалануын күреп, ни булганын ачыкларга уйлый. Укытучы, мин бик яшь кеше түгелмен инде. Тормыш тәҗрибәмдә җитәрлек. Тик бер нәрсәне һич аңлый алмыйм. Факир кеше янына киләсең, ул ачык йөзле була, һәр вакыт ярдәм кулы сузарга әзер тора, тәмле телен кызганмый. Бай кешенең мөмкинлекләре дә күбрәк юк ише. Тик ул үзеннән башка һич кемне, һич нәрсәне күрми. Үзен дөнья кендеге дип саный. Бу нидән шулай? Акча кешене шул кадәр үзгәртергә сәләтлеме ди? Укытучы әзрәк уйлап тора да, тәрәзәгә кара әле. Ни күрәсең дип сорый. Егет җитәкләшеп баручы әни белән баланы күрә. Тагын кирелеп торучы бер апаны, товар ташучы олауны күрә. Яхшы. Хәзер көзгегә кара. Анда нәрсә күрәсең? Көзгедә нәрсә күрим инде? Бары үземне генә. Шул менә. Тәрәзә дә пыяла, көзге дә пыяла. Тормышыңа әзрәк көмеш өстәлүгә, син тирә-юнеңдә үзеңнән башка берәүне дә күрми башлыйсың дип аңлаткан укытучысы. Яр буенда эшләп йөрүче балыкчы янына бер дәрвиш килә дә, үзен каршы як ярга чыгарып куюын үтенә. Үзенең бик ашыгуын әйтә. Балыкчы каршы килми. Дәрвишнең гызырын үтәргә була һәм көймәсенә утырта. Шунда юлчы ишкәкләрнең берсенә хезмәт ит, икенчесенә дуа кыл дип язылганны күрә. Нәрсәгә булай дип яздың дип сорый. Һәр вакыт истә тотар өчен дип җавап бирә балыкчы. Хезмәт итәргә кирәк, әйе. Монысы белән килешәм. Эшләмичә ашап булмый. Дуа кылу ул кадәр үк әһәмиятле була алмый. Ул юкка вакыт үткәрү. Кирәк түгел дисең инде алайса дип көлемсерәй зирәк балыкчы. Аннары судан бер ишкәген тартып чыгара да, икенчесе белән генә ишә башлый. Киме алга бара алмый, бер урында әйләнеп тора. Дугасыз башлаган эштә шулай алга китә алмый, бер урында таптана. Тормыш диңгезе буйлап йөзгәндә дә, һәр уйлаган ниятеңне, хыялыңда йөрткән һәр эшеңне дугадан башла. Хезмәт итү белән дуга кылу ике пар ишкәк күк. Бер-берсеннән башка булмас.